Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Казан көчле яңгырдан соң. Монда әле кечкенә әнә ничеге ниткән. Кемнәр зыян күргән? Барыс хакында тулырак Руслан Судинов. Татарстанда 256 укучы бердәм дәүләт имтиханында 100 балл җыйган. Мәктәпләрне бетергән балалар, алар үзебездә калырга тиешләр. Бездә белгеч булырга тиешләр. Алдынгы районнар исемлеге кагыйдә бозу очраклары Татарстанның иң яхшы укучылары белән Алия Хәйретдинова аралашып кайтты. 20 ел буе көтелгән мәктәп. Ниһаять безне ишеттеләр һәм безгә ярдәм кулы суздылар. Казанның 18-нче гимназиясенең яңа бинасы булачак. Төзелеш барышын Рания Абдрахманова күреп кайтты. Шәфкатьлелек бәйрәме. Саплык чараларын янә дә искә төшерәбез, чөнки гаит көннәрендә белгәнебезчә халык бик җыела. Быел Татарстанда Курбан гаете ничек узачак? Бу хакта тулырак Илгиз Шәкүров. Бүген Казанда давыллы яңгыр булды. 15 минут кына дәвам итсә дә, ул шактый зыян сала. Көчле җил түбәләрне җимерде, балкон тәрәзәләрен алып атты. Дистәләгән автомобиль агач астында кала. Эсләренә агач төшеп имгәнгән кешеләр дә бар. Һәм чираттагы тапкыр яңгыр кыйлары тыгылып, кайбер урамнарына су басты. Давылдан соңгы шәһәр күренешләре Руслан Хөснетдинов сюжетында. Татарстан буенча Россия юстиция министрлыгы идарәсе бинасы бу. Давыл аның түбәсен алып аткан. Берничә минут эчендә яуган яңгырның нәтиҗәләре белән шундый хәзер килгән зыянны исәплиләр. Мисал өчен Космонавтлар урамындагы бинаның калайларын икенче юлга чыгарып ата һәм берничә автомобильгә зыян килә. Әнвәр Якупов министрлык идарәсенә хатыны белән үз эшләре белән килгән була. Урамга чыксалар, хәйран калалар. Общественная организацияның бер җитәкчесе, менә монда уставны регистрировать итәргә, жаңа уставны регистрировать итәргә килгән идек тә. Без монда булган чакта яңгыр булды, давыл булды. Иртән килеп куйдым инде мин гомумән менә нидән читтәрәк куярга яратам. Әгәр менә шундый нәрсәләр чыкса. Тик менә уйламаган идем. Шуңа кадәр еракка очар дип ни. Комиссар Габишев урамында да 2 автомобильне бөтенләй танырлык түгел. Алар өстенә агач ава. Машинаны куеп булмый иш агалга. Анда ремонт бара. Менә монда куйдым и бетте. Хәтле китергә өлгердегез. Менә шу столба хәтта, менә ди столба. Максим урамындагы 2нче йорт янәшәсендә зур агач 2 хатын-кызның өстенә төшә. Хәзерләр Казанның 7нче сырхауханәсендә. Бер зыян күрүченең хәле уртача, икенчесенеке авыр, умыртка баганасы сынган. Это все страшно, потому что пострадали люди, как бы от этого никто не застрахован. Яңгыр кыйлары бүген яуган яңгырдан соң янәдән тыгылды. Аларны чистартырга махсус бригадалар чыга. Галиәскәр Камал, Восстание урамнарына һәм Җиңү паркына водоканал хезмәткәрләре килде. Голубятников урамында исә яңгыр кыйысын балалар үзләре чистартырга булган. Адаратский урамында исә балкон тәрәзәсе җиргә килеп төшә. Бәхеткә бу вакытта урамда кешеләр булмый. Кемдер давылдан соңгы Казанда күңел ача. Шәһәрнең нәкъ үзәгендә Кремль янында көймәдә йөзделәр. Бүген Тәтеш районында да көчле яңгыр явы бозган. Җилнең тизлеге секундына 20 метрга кадәр җитә. Давылдан соң кайбер урыннарда калай калдыкларын махсус машиналарга тиядиләр. Табигать көйсезлегеннән соңгы төзекләндерү эшләре әле атна буе дәвам итәчәк. Руслан Судинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Казанның Ривьера аквапаркында кешеләр агуланганнан соң ачылган җинаять эшен тикшерүне Александр Бастрыкин үз контроленә алды. Татарстан тикшерүчеләренә бу гадәттән тыш хәлнең барлык сәбәпләре турында хәбәр итәргә кушты. Исегезгә төшерәбез, кичә аквапаркның урамдагы бассейнында 6 кеше, 5-се балалар агуланган иде. Аларның барысын да хастаханәгә алып китәләр. Хәзерге вакытта ДРКБда бер бала дәвалана. Хорошей положительной динамикой. Уңай динамика бар. Бала мөстәкыйль сулый башлады. Барлык анализлары да нормага якын. Организмын агулы мәддәдән чистарту терапиясе уздырыла. Я не могу сказать, в чем причина. Мин белгеч түгел, сәбәбе нәрсәдә икәнен әйтә алмыйм. Кичә аквапаркта балам ни өчендер сулый алмый башлады. Әмма шунысы хак, ул анда сау-сәламәт килеш килгән иде. Аквапарк җитәкчелеге бу вакыйгага карата бүген үз фикерен җиткерде. Кичә иртәнге 9-да медицина пунктына хәлсезлектән зарланып берничә кеше мөрәҗәгать итте. Без ашыгыч ярдәм чакырттык диләр, әмма килеп чыккан хәлнең сәбәбен монда аңлата алмыйлар.
Санитарные службы аквапарка незамедлительно взяли пробы. Аквапаркның санитар хезмәтләре шунда ук су үрнәкләрен алып тикшерде. Кимчелекләр табылмады, хлор күләме дә артык түгел иде. Шуңа күрә кешеләрнең гомеренә һәм сәламәтлегенә куркыныч янамагач, 40 минуттан соң аквапарк яңадан эшли башлады. Барлык техник җайланмалар эшен көчәйтелгән контрольгә алдык. Су сәгать сайын тикшерелеп тора. Без зыян күрүчеләр белән элемтәдә ярдәм күрсәтергә әзербез. Быел Татарстанның 256 укучысы бердәм дәүләт имтиханнарында 100 балл җыйган. Узган ел белән чагыштырганда 17 кешегә күбрәк. Мәгариф һәм фән министрлыгында быелгы күрсәткечләрне уңышлы дип атадылар. Быел республикада бердәм дәүләт имтиханын 17 меңгә якын укучы тапшырды. Беренче нәтиҗәләре билгеле. Нинди хаталар өстендә эш алып барырга туры киләчәк? Алия Хәйретдинова репортажы. Хотелось бы достичь таких же результатов, как Лобачевский. Бөек математик Николай Лобачевский бюстына карап Камил Насреддинов хыялга чумган. Ул бердәм дәүләт имтиханнарында 282 балл җыйган. Шуларның 100 математика, 100 информатика фәннәреннән. Казанның 2нче лицейын тәмамлаган егет югары белем алырга Мәскәүгә барам ди. Общался с учениками там. Математика фәне белән Питрәчтә укыганда кызыксына башладым. Укытучыбыз яхшы иде, таләпчән, үзе юмор хисе белән, алай гына да түгел, безгә гитарда да уйнап күрсәтә иде. Татарстанда Камил кебекләр 256 кеше узган ел белән чагыштырганда 17гә күбрәк. 100 балл җыючылар саны буенча беренче урында Казан. Монда 125 укучы иң югары нәтиҗә күрсәтә. Аннан Шаллы, Әлмәт, Түбән Кама 2 фән буенча 200 баллны 11 чыгарылыш сыйныф укучысы җыйган. Мне до сих пор школа снится. Я не могу поверить, что это закончилось. Казанның 70нче мәктәбен тәмамлаган Елизавета Бельская Татарстандагы иң яхшы укучыларның берсе. 3 фәннән имтихан биреп 292 балл җыя. 100 рус теленнән, 100 информатикадан. Кичкенәдән машиналар, роботлар белән кызыксындым ди ул. КФУга укырга кереп, робототехника, нейробиология белән шөгыльләнергә уйлый. Скорее всего, еще долго буду. Мин республикада калырга уйлыйм. Мәгълүмати технологияләр үсешенә йогынты ясаучылар арасында буласым килә. Онлайн укытып, башка балаларында бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләү теләгем бар. Нәтиҗәләре әйбәт булсын дип. Татарстанның БДИ нәтиҗәләре Россиядәге уртача күрсәткечләрдән югарырак. Рус теле, математика, химия, информатика, биология, география, инглиз, француз, Кытай телләре буенча уңышлар аеруча сөендерә. Мисал өчен, районнар арасында рус теленнән БДИ нәтиҗәләре буенча лидерлар эшлегендә Әтнә, Бөгелмә, Югары Ыслан районнары, Сарман, Ютазы, Әлки иң артта калучылар. Алар белән аерым эш алып барылачак дип белдерде бүген Мәгариф министры. Әтияниләр тарафыннан җибәрелгән кимчелекләр дә бар, чөнки алар бала ул имтиханны бирергә теләми, әтияни шуңа кыстый, шуңа өнди, аннан соң бала канәгатьсез билгесе ала, икеле ала, порокны үтми. Менә шундый әйберләр бар. Бу районнар белән без быелгысы елда дагы өстәмә эшләргә тиеш булабыз. Имтиханнарда кагыйдә бозу очраклары да теркәлгән. Шпаргалка һәм кәрәзле телефон кулланулары аркасында эш укучының БДИ нәтиҗәләре исәпкә алынмый. Медицина хезмәткәрләре һәм оештыручылар арасында да сынау тәртибен бозучылар булган. Телефон белән керә икән, яисә ул нәрсәдер укый икән, карый икән, ул нинди бирәсең инде, ничек итеп ул мисал булып тора. Ул бит үрнәк булып тора алмый. Менә алар белән конкретно эшләү, андый укытучылар безнең булырга тиеш түгел. Минималь балл җыя алмаган 1674 укучы сентябрьдә кабат имтихан тотачак. Мәгариф һәм фән министрлыгы төп нәтиҗәләрне Актанышта укытучыларның август коллегиясендә җиткерәчәк. Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Салават күпере микрорайонындагы 188-нче лицейда да үз янарындагы мәктәптә урын калмаган малай кызларның әтиәниләреннән гариза кабул итә башладылар. Бу уку йорты яңа, анда әле төзелеш эшләре бара. Шуңа да гаризаларны 182-нче лицейга китерделәр. Исегезгә төшерәбез, Салават күпере микрорайонындагы 1нче сыйныфка барырга тиешле 200-гә якын бала өйләре янындагы 182-нче лицейга кира алмый калды. Аларның бер өлешен 189-нчы гимназиягә кабул иттеләр. 188-нче лицейда укучының гаризаларны 15-нче һәм 20-нче июльдә тапшырырга мөмкин. Мы проживаем рядом. 182-нче лицейга җәяү 5 минутлык кына юл иде, ләкин урын булмады, бик уңайсыз. Хәзер йөреп укыйсы була, автобус вәгъдә итәләр, ләкин юлда төрле хәл булырга мөмкин. Нам предложили 189 и 188 школу. Балабызга урын җитмәде, яңа мәктәпкә бирергә уйладым. Монда сыйныфта укучылар да азрак булачак. Бассейннар, балаларга шөгыльләнү, уку өчен бөтен шартлар да булдырылган. Бердән-бер уңайсызлыгы ераграк. С сентября месяца. Без гариза язсалар 182-нче лицейда урын җитмәгән барлык укучыларны да кабул итәбез. Уку елы башыннан балаларны мәктәпкә автобуслар йөртә башлаячак.
Казанның 18-нче татар гимназиясе яңа биналы булачак. Уку йорты янында заманча зур янкырма төзелә. Укучылар да, ата-аналар да, укытучылар да аны 20 ел көткән. Гимназиядә 600-дән артык укучы белем ала, ә бина 250-гә генә исәпләнгән була. Шунлыктан өлкән сыйныфлар күрше мәктәптә арендаланган кабинетларда укый, төп бинага ашарга, спортзалга кирип йөри. Янкырма исә уңайлы шартларда белем алырга мөмкинлек бирәчәк. Кайчан ачачаклар, моны Рания Абдрахманова белеп кайтты. Татар телендә белем бирүче гимназиянең бу бинасы 40 ел элек төзелгән. Башта балалар бакчасы булган, соңрак мәктәп. 250 урын, 600 укучы. Сыймагач, күрше мәктәптә кабинетлар арендалыйлар. Балалар 2 бинада эшлиләр, укыйлар. Үзебездә. Безнең бу бинада столовый иде, ашхана бу бинада иде. Бу бинада безнең компьютер кабинеты, музыка, шуңа күрә безнең башлангычлар укыса да, теге класс, теге бинадагы уллар да бу якка кирип укыйлар, йөриләр. Ашханасы 46 кеше сыйдырышлыгына, шуңа 600 баланы ашатыр өчен күп көч куярга туры килә. Күз алдына китерегез. Бер тәнәфестә мәсәлән 1-нче класслар ашый. 90 бала. Менә шул 46 урынлы урынга 90 баланы утыртабыз һәм алар инде менә булай итеп утыралар. Моңа кадәр 18-нче гимназия укучыларының физкультура дәресләре гадәттә урамда уза торган булган. Һава шартлары начар булган вакытта менә шушы 36 квадрат метрлы спорт залы дип тә атап булмый инде спорт бүлмәсендә шөгыльләнгәннәр. Әмма күргәнегезчә биредә менә шушындый укытучы өстәле һәм берничә эскәмиядән башка бер нәрсә дә юк. Ә менә янәшәдә генә төзелә торган янкырмада аларның яңа зур заманча спорт заллары булачак. Гимназиягә өстәмә бина төзелгәнне укучылар, аларның ата-аналары, мөгаллимнәр инде дистә еллар буе көтә. Без бу турыда сюжетлар эшләдек. Әтиәниләрнең мөрәҗәгате президентка барып җиткәннән соң боз кузгалды. Быел майда гимназия янында яңа янкырма төзи башладылар. Проект разработанный. Проект әзер 20 майда төзелеш эшләрен башладык. Беренче чиратта булган корылманың нигезләрен ныгыттык. Аннары фундамент эшләренә кирештек. Хәзер без заказыбыз 1-2 көн безгә калды. И обратно засыпка будет. Яңа корылма 3 һәм 4 катлы 2 бинадан торачак. Анда кабинетлар, 220 кеше сыйдырышлы ашхана, спорт залы булачак. Яңа бина 300 укучыга исәпләнгән. Гимназиянең казанышларын исәпкә алып, монда укырга керергә теләүчеләр ел сайын арта диләр. Национальная татарская школа. Милли татар мәктәбе шундый бинада күпме белем биргән. 20 ел эчендә чыгарган укучылар арасында 25 фән кандидаты. Алар чит илләрдә дә эшли. Шуңа күрә бу мәктәптә укырга теләүчеләр саны да ел сайын арта. Булган гимназиягә янкырма төзү урын җитмәү проблемасын хәл итүнең бер үрнәге. Иске бинаны төзекләндерергә җыйналар. Быелгы уку елында анда беркем дә укымаячак. Балаларны күршедәге 42-нче мәктәпкә күчерәләр. Киләсе елга республика көненә үз гимназияләренә кайтачаклар. Без 21 ел көтсәк тә, ниһаять безне ишеттеләр һәм безгә ярдәм кулы суздылар. Һәм менә мин ышанам, 22 елның 30 августында без 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфларга кадәр бөтенебез бергә ура кычкырып яңа бинага күчәбез, Алла бирсә. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Соңгы тәүлектә Россиядә тагын 24707 кешегә ковид диагнозы куелган. Иң күп авыручылар Мәскәүдә 5000-гә якын очрак. Мәскәү өлкәсендә 2550 кеше, Санкт-Петербургта 1936, Башкортстанда 225 кеше авырган, Татарстанда соңгы тәүлектә тагын 43 кеше коронавирус яктырган. Аларның 12-се хастаханәдә, 31-е идә дәвалана. Республикада 677,978 кеше вакцина ясаткан, шуның 438,114 икенче дозасында. Еще көткән подгузниклар табылды. Безнең редакциягә Балык Бистәс районы Уракчы авылында яшәүче Рауия Мөхәммәдиева мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренчә, социаль иминиятләштерү фонды аларны 2нче квартал өчен памперслар белән тәэмин итмәгән. Һәрчә белешмәдә мөмкинлеге чикле кызына гомер буе бирелергә тиешле булса да, район бүлекчәсенә шалтыратып төгәл җавап ала алмаган. Безнең төшерү төркеме әлеге хәлне ачыклау өчен районга юл тотты. Теге айга кварталга бирелмәде, минем җитмәде, пришлось үземә алырга. Рауия Мөхәммәдиева кызына көнгә 4-5 памперс кирәк ди. Социаль иминиятләштерү фондыннан 2 генә каралган. Аларга 360 дәнәне 3 айга бер тапкыр китерәләр. Бетсә үз акчасын ала. Соңгы айларда бөтенләй китермәделәр ди. Башта районга алып киләләр, без анда барып аладырык. Хәзер бик рәхәт өйгә китереп бирәләр. Но менә 2нче кварталга безгә юк памперс. Безнең ужаны буенча проблема. Памперслар кыйбат тора.
Аның өчен районга барырга кирәк, безнең монда андый кибетләр юк. Рауя ханымның кызы Резида беренче төркем инвалид. Ул утыра да, сөйләшә дә алмый. Инде 26 ел буе шулай. Узган елда подгузниклар килми торган очраклар булды дигәнисе. Ул вакытта товар белән тәэмин итүче оешма алышынган булган. Бу юлы сәбәбен ачыклау өчен район бүлекчәсенә мөрәҗәгать иткәч, төгәл генә җавап ала алмаган. Бүген безнең төшерү төркеме барында шалтыратты. Сезне уракчыдан Бурчедрия тагы Мухаммадиева. Насчет памперсов. Кичә генә контракт булды дип яздылар. После поступления будет проведение проверка товара дигән, әле товарны карыйлар, соответственно, әле бер атна көн үтәр икән. Әлеге мәсьәләне ачыклау өчен Татарстанның социаль иминиятләштерү фондына мөрәҗәгать иттек. Анда безгә подгузниклар һәр квартал эчендә иясенә тапшырылган. Рауя Мөхәммәдиева аларны кул куеп алган дигән җавап килде. 15 мартта 2 квартал эчендә 360 дәнә китергәннәр, ә 1 квартал өчен узган елның октябрендә. Хәзер чираттагы партия өчен 9 июльдә килешү төзелгән. Димәк, тиздән алар да җибәреләчәк. Рауя ханым мартта китерелгән памперсларны 1 квартал өчен бирелгән дип уйлый. Чөнки аңлатучы кеше юк ди ул. Аңлатмыйлар. Ниндирәк периодка биргәннәрен памперсларның. Хәзер без аңлашылдык. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Ситуацияны аңлаешлы разобраться иткән өчен. Рауя Мөхәммәдиева үзе сатып алган подгузник акчасын кире кайтара ала. Моның өчен товарның чыгы белән социаль иминиятләштерү фондына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Балык Бистәсе районыннан Чулпан Касыймова, Иршат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Илдә Росгвардиянең өйрәнүләре башланып китә. Алар Заслон 2021 дип атала һәм үзәк Идел буе Көньяк федераль округларда уза. 12 июльдән алып 30-на кадәр республика юлларында хәрби техника колонналарын очратырга мөмкин. Шул сәбәпле Росгвардия идарәсе аларга юлыкканда юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәүне сорый. Бүген Россия гвардиясе гаскәрләре федераль хезмәте директоры Виктор Золотов өйрәнүләргә кагылышлы киңәшмә уздырды. Заслон 2021дә махсус һәм оператив хәрби частьләр, шулай ук милли гвардия гаскәрләренең барлык округларындагы бүлекчәләре катнаша. Чүп-чар чыгару буенча төбәк операторы ПЖКХ тендер уздырмыйча гына Чиста шәһәр оешмасы белән килешү төзегән. Ә Казан буенча гомумән берсе дә уздырылмаган. Монополиягә каршы хезмәт идарәсе аларны ни өчен гаепли? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов Сенегал Республикасының гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Дмитрий Кураков белән очрашты. Алар Татарстан белән Сенегал арасындагы эшлекле элемтәләрне арттыру турында фикер алышты. Машина төзелеше, нефть химиясе, авыл хуҗалыгы, инновацияле товар җитештерү тармаклары. Мәктәпне уңышлы тәмамлаучыларга нинди мөмкинлекләр бар? Сәләтлеләрне Татарстанда калдыру өчен нинди шартлар тудырыла? Алар җитәрлекме? Бүген Бердәм Россия партиясенең иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә узган түгәрәк өстәлдә шул хакта сөйләштеләр. Мәктәп тәмамлаучылар үзләре дә, Татарстан президенты аппараты, Яшьләр эшләре министрлыгы вәкилләре дә бар иде. Пока в раздумьях, куда получится поступить. Бердәм дәүләт имтиханында 100 балл җыйган Зарина Саттарова әле уйлана. Казанда калыргамы, Мәскәү вузына керергәме? Бу очрашуда катнашучылар яшьләрнең фикерен тыңлый. Алар нәрсәгә өметләнә, нинди ярдәм көтә? Алар үзләре менә шул форматларны, шул проектларны оештыруда катнашырга тиеш минемчә. Чөнки яшьләрдән беркем дә әйбәтрәк әйтә алмый, нәрсә яшьләргә кирәк икәнен. Республика Олимпиада җиңүчеләре буенча алдынгы сәләтле балалар белән эшләү концепциясе бар Талантлар университеты булдырылды. Бу шартлар җитәрлекме? Шул хакта фикер алышалар. Программалар күп, безнең юнәлешләр күп. Ләкин аларның менә дөрес итеп эшләүләрен һәм безнең яшьләребез канәгатьмалардан күрәләрмалар безнең тарафтан эшләнгән шушы ярдәмне. Есть примеры. Яшьләр безнең вузларны да Мәскәүнекен дә сайлый. Монда кайтып уңышлы эшли башлаучылары бар. Китәләр дип тә куркырга кирәкми. Алар аннан өйрәнеп кайта, яшьләр белән элемтәдә торабыз. Барлык фикерләр тыңланда, алар алга таба яшьләр белән эшне камилләштерү өчен кулланылачак. Гөлнас Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Татарстанга мәктәпләрне капиталь төзекләндерү өчен өстәмә акча бүлеп биреләчәк. Федераль программа киләсе елдан тормышка ашырыла башларга тиеш. Бүген бу хакта онлайн элемтә вакытында Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов белдерде. Искергән җиһазларны яңаларына алыштыру һәм заманча ремонт ясауга акчалар төбәк бюджетыннан да күчереләчәк. Илдар Гыйльметдинов билгеләп үткәнчә, Татарстанда мәктәпләр 30 ел дәвамында төзекләндерелә, әмма белем йортларына заманча караш итми. Аеруча физика, химия лабораторияләре искергән, спорт мәйданчыгы кирәк булган авыллар бар. Мәктәп һәм балалар бакчаларын төзү темпларында арттырырга кирәк ди депутат. В ближайшие годы Татарстандагы 100дән артык мәктәптә балалар 2 сменада укый. Без әлеге проблеманы хәл итү белән шөгыльләнмәсәк, кайбер шәһәрләрдә мәктәпләр 3нче сменага да күчәргә мөмкин. Андый уку йортларының күбесе Казанда урнашкан. 2нче сменаларны бетерергә яңа белем йортларын күбрәк төзергә кирәк.
КФУның Татар филологиясы һәм мәдәният ара багланышлар институтында быел 460 бюджет урыны бар. Бу узган елга караганда 39 урынга күбрәк. Татар журналистикасы бүлегендә исә быел 25 кеше бушлай укый алачак. Бүген вуз вәкилләре әлеге бүлеккә Татарстан гына түгел, Россия төбәкләреннән дә татар телен камил белүче балалардан гаризалар кабул ителүе турында әйттеләр. Башкортстан, Әстерхан һәм Пермь краеннан КФУга килгән белдерүчеләр бар. Татар журналистикасы бүлегендә атнасына 5 көн укыячаклар, бер көн матбугат оешмаларына килеп эшлиләр. Татар журналистикасы бүлегенә гаризаларны 25 июльгә кадәр кабул итәчәкләр. Монда татар матбугат чаралары өчен туган телне камил белгән кадрлар әзерләүне максат итеп куялар. Уку планын, программаларны төп заказчы, ягъни Татмедиа һәм журналистлар белән бергә эшләдек. Икенчедән, безнең әлеге программада бик күп урын бирелә практикага. Һәм инде өченчедән, балалар инде программаның исеменнән аңлашылганча, алар бик әйбәтләп татар телен, әдәбиятын һәм мәдәниятен өйрәнәчәкләр. Татар телен камил белсәләр, бу юнәлештә укый алалар һәм иң мөһиме, аларга эш тә бар бүгенге көндә. Татмедиада ихтияҗ зур. Татар телле журналистларга безнең 100дән артык мәгълүмат чарасы бар. Һәрбер шәһәрдә, һәр район үзәгендә безнең редакциялар эшли. Бөтен җирдә дә татар телле журналистлар кирәк. Бер атнадан мөселманнар изге бәйрәмнәренең берсе Корбан гаетен билгеләп үтәчәк. Бу ел 20 июльгә туры килә. Бәйрәмнең төп йоласы Корбан чалу. Татарстан мөфтиятенең Казыйлар шурасы быелгы нисап күләмен 36 мең сум дип билгеләде. Ягъни мөселман кешесенең артык 36 мең сум акчасы булса, Корбан чалу мәҗбүри санала. Без һаман да коронавирус шартларында яшибез. Шуңа быел да гаетне уздырганда шикләүләр булачак. Алар нидән гыйбарәт? Илгиз Шәкүров шул хакта. Менә шулай издән кичкәләп көтәерләр. Наил Исмәгыйлев инде 18 ел сарык үрчетү белән шөгыльләнә. Читтән алып кайтып түгел, үзе үстереп сатучы сирәк эшмәкәрләрнең берсе ул. Хуҗалыгында сарыкларның нинди генә юк. Әстерхан, Романовский тукымнары Татарстанныкылар. Корбанга мал сатып алырга теләүчеләр елдан-ел арта ди эшмәкәр. Кешеләр әзерләнәләр. Һәр хәлдә менә бу 15 ел эчендә әгәр дә Казанда 3 сар сатыла икән, һәр бик күп сатыла. 10 мәртәбә арттан да бәлки аннан күбрәк арткандыр. Корбан бәйрәме ел саен Зөлхиҗҗә аеның 10нчы көнендә билгеләп үтелә. Быел гает 20 июльгә туры килә. Республиканың барлык мәчетләрендә Корбан гаете намазын кояш чыгып 30 минут узгач укыячаклар. Корбан бәйрәме көнне мәчетләрдә моңа кадәрдә гамәлдә булган кагыйдәләр үтәлергә тиеш. Гаеткә килүчеләрдән битлектән булуны, ара саклап утыруны һәм шәхси намазлыкларын алып килүне сорыйлар. Санитар кагыйдәләр Корбан чалу урыннарында да үтәлергә тиеш. Бер мәчеткә 100 кешене генә кертәләр. Калганнар өчен бәйрәм вагызы һәм гает намазы саф һавада узачак. Республикадагы Корбан чалу мәйданчыклары мөхтәсибәтләр белән килештерелә. Казанда махсус урыннар саны 16. Ана бәяләргә килгән вакытта әйтеп узылды бит инде. Казан җирлегендә 9 меңнән алып 12 меңгә хәтле диеп. Бу инде аның инде авырлыгына да караптыр, тазалыгына, кирлегенә дә караптыр инде. Авыл җирлекләрендә инде кеше үзе эзләп сатып ала икән инде, әлбәттә ул бераз юнрак бәягала. Шәригать кануннары буенча Корбан итенең 3тән 1 мохтаҗларга бирелергә тиеш. Алар белән элемтәгә мәчетләр яки хәзрәтләр аша чыгарга киңәш итәләр. Моннан тыш бу эштә хәйрия фондлары да ярдәм итә ала. Мәсәлән, Зәкат фонды быел мохтаҗларга 25 тонна ит таратырга ниятли. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Зәйдә Петров бәйрәме гөрләде. Ул җәйнең нәкъ кыл уртасына туры килә. Кешеләр булган эшләреннән беразга гына арынып, күңел ача. Шуңа күрә район халкы һәм килгән кунаклар керәшеннәрнең күркәм бәйрәмен зурлап каршы алды. Петров бәйрәменнән күңелле мизгелләр турында Инзилә Хусаинова. Атлар килә, атлап, кыр чәчәкләрен таптап, инде җырлар җырлый микән, бәйрәмен мактап. Мул ризыклы табыннар, милли кием һәм җыр биюләр белән менә шулай олылап каршы алды Зәй халкы Петровны. Бәйрәмгә дип махсус читтән кайткан кунаклар да күп. Оларга кайтсам да, Зәй районына кайтсам да, менә шулай күңел торта, җөрәк талпына. Безгә кешеләрнең групп гадәтләре якын. Потому что шул авылда ушкач ничегендә гариф гадәтләр белмисең. Бөтен бәлеш чыгаруларны, кадларны чыгару, апалар бөтен җырларны беләләр. Мин дә беләм инде әлбәттә. Петров табигатьне улылау, аңа табыну, матурлыгына мәдхия җырлау. Шулай ук халыкның алда торган зур һәм җаваплы эш, игеннәрне урып җыю алдыннан ял итеп алу бәйрәме дә. Керәшен кардәшләребез элегелектән табигать анабызны улулаганнар, тормыш көнкүрешләрен табигатьтәге үзгәрешләр белән бәйләп алып барганнар. Мәйдан уртасында хезмәт көрәше, батырлары, гүзәл затлар, утын кисү һәм яру ярышында көч сынаштылар.
Берәүләр уеннарда катнаша, кемнәрдер бәйрәм концерты карый, күпләрне табигатьтә оештырылган рәсем күргәзмәсе җәлеп иткән. Аны Петро бәйрәме өчен махсус оештырганнар. В этот день открывается выставка. 38 рәссам ике атна эчендә шушы картиналарны ясап өлгертте. Петров бәйрәме халык күңеленә уелып калсын өчен тырыштык. Бәйрәм татар эстрадасы артистлары катнашындагы концерт программасы белән дә үрелеп барды. Соңыннан исә Петров шибәрен ачыкладылар. Ул Сорсаз Баграж авылыннан Ангелина Кузьмина. Зәй телевидениесе белән берлектә Индилә Хөсәенова, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән мин булыгыз. Снижение цен на автомобили Nissan в автоцентре РРТ. Только сейчас от 999 тысяч. Спешите в автоцентр Nissan на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки. Хезмәт хакимиде. Кредит түләп булмый. Банкрот центрга шалтыратырга вакыт. Хочешь на море? Дельфинарий приглашает. Феерическое шоу с морскими животными, незабываемое плавание и фото с дельфинами на память. Телефон в Набережных Челнах 999-723. Хорошую аптеку я могу угадать с 3 нот. Большой ассортимент, теплое отношение к покупателям, постоянные акции и низкие цены. В аптеках Фармленд Полисорб 35 грамм 333 рубля. Линекс Форте 14 капсул 555 рублей. Фармленд, что надо. Хөрмәтле карындашлар, Татарстанлылар, 22-нче Петров Крәшен Мәдәният Республика фестивале сезне онытылмаслык хис-кичерешләр җыярга чакыра. 17 июль кичке сәгать 5-тә Мамадыш районының җире авылының Тырлау аланында сезне Петровга көтәбез. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 3-01-01 и на Чуйкова 54Б. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Антициклон йогынтысында җөмһүриятебездә кояшлы һәм явым-төшемсез һава торышы саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы кайда аяз 26 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Йорчалы, Алабугада кояшлы көн температура 27 градус. Төньяктан Актаныш, Шәгерҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, җылылык 25 градус. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара, Балтачта аяз, температура 26 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Бай, Чүпрәлдә болытлы, урыны белән кыска вакытлы яңгыр явырга мөмкин, 28 градус җылы. Чистан Урлатылмады Чирмешәндә шулай кыска вакытлы яңгыр явачак, температура 29 градус. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Доктор Оз физрәшелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Аркадагы авырту юкка чыгарга мөмкин. Оксана Кузина умыртка баганасын даулау буенча операциясыз технология авторы. Хәтта бу сирне дә теләсә кайсы яшьтә операциядан башка бетерергә була. Бер нинди дә фокуслар түгел, бары тик алдынгы технологияләр генә. Доктор Оз. Прием флеболога с УЗИ обеих ног всего 990 рублей. Клиника «Варикоза нет» на Достоевского. Варикозны тиз, авыртусыз һәм операциясыз дәвалау. Варикоза нет лазерлы хирургия клиникасы. Казан шәһәре, Достоевский урамы, 40-нчы йорт. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, температура 27-29 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 54%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.